Зәйдә оста машина йөртүче гүзәл затларын ачыклау максатында 13 ел инде автоледи бәйгесе уздырыла. Быел чираттагы шундый бәйге 30 июльдә колледж базасында үтте. Бәйгедә 11 хатын-кыз катнашты. Ул 2 этапын үз эченә алды. Беренче этапта конкурсантлар махсус юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча сынау тапшырса, соңгысында аларны машинаны фигуралы йөртү көтә иде. Ул 4 сынау узудан гыйбарәт булды. Надеемся, что Беренче карашка бәйге иң оста машина йөртүче хатын-кызны ачыклау булса, аның төп максаты юл хәрәкәте имиген тәэмин итүне күздә тота. Кызганыч районда бүгенге көндә балалар катнашында 4 юл хәрәкәте теркәлде. Аларның барысында да өлкәннәр гаепле. Республикада юл хәрәкәтендә 10 баланың гомере өзелде. Бәйгедә катнашучы хатын-кызларның күбесе әниләр. Алар да бу турыда уйлансын иде. Гомумән бәйге районда юл хәрәкәте иминге торышын яхшытуга бер тәргеш булырга тиеш ди Вадим Иванов. Гүзәл затларыбызның һәрберсендә җиңүгә омтылыш көчле булды. Машина йөртү стажым 11 ел булса да бераз укынанам, бәйгегә алдан әзерләндем. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча онлайн ГИБДД программасын яңадан карап чыктым ди Айгөл Габдрахманова. Хатын-кызлар машиналарын арт белән гаражга керттеләр, параллель парковкалау, змейка аша үтү буенча имтихан тотты. Бәйгегә нәтиҗәгә катнашучыларның теоретик белемнәре һәм машина йөртү осталыкларына карап чыгарылды. Автогүзәл 2021 шәһәр конкурсы җиңүчесе булып Светлана Миңнеханова танылды. Бәйгедә барлык катнашучы да дипломга ия булды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.